Адам баласы дөньяга рәхәт тормыш өчен генә килми. Язмыш аны төрлечә сынап тора. Кемдер чирли, кемдер баласын югалта, кемдер эшсезлектән тилмерә, кемдер бер сынык икмәккә дә мохтаҗ. Әгерҗе районда яшәүче 49 яшьлек Рауль Гатауллин да тормыш сынавына дучар ителә. Еллар элек каты авырудан соң аның күзләре күрмәс була. Аллаһы Тәгаләнең сынауларын төрле кеше төрлечә кабул итә. Раил әфәнде исә төшенкелеккә бирелми. Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фондының дәвалау, укыту, тернәкләндерү үзәгенә юл тота. Мені өздері таптылар. Шындай сүйініш болды енді. Ол 2-3 күн ішінде таптылар мені. Қазанға бару шарты барды, ердем тындырына барасын келемі дейм. Мен нешегінде барасын келмеді. Конечно, үйренсім келе, шын үшін әйе дейдім. Алар тез гіне жиынышып, шол мұсылман қалашам өздері машина отыртып, бұл гәп келді сындырға ердемге. Сау сәламәт килештә тормыштан зарланып яшәүчеләр байтак. Ярдәм үзәгендә курсларга йөрүчеләргә карап чын мәгънәсендә сокланасың. Тормышны яратып, шөкер итеп, гыйлемнәрен тагын да арттырып яшыялар. Ярдәм тернәкләндерү курслары үз эшчәнлеген Левченко бистәсендәге 2 катлы агач Сөләйман мәчетендә башлап җибәргән иде. Бүгенге көндә ул заманча җиһазландырылган Татарстан һәм Россиядә генә түгел, БДБ илләрендә һәм якын Шит илләрдә дә билгеле үзәк. Бүгенге көндә бу курслар аша 10 меңнән артык кеше узган. Төрле жаклардан килделәр. Башкирия, Екатеринбург, Свердловская областьтан, Пермский край, Татарстаннан, Дагестан, Кавказ. Алар киләләр инде үзләре. Монда җулларын турыйбыз, монда торалар, 3нче этажда полностью үтәләр. Иң мөһиме шул, тормышка өмет сүнгән кешеләр Луи Брайль системасы ярдәмендә Коръән укырга һәм язарга, компьютерда эшләргә, аш-су әзерләргә, тирәлектә җайлашырга өйрәнгәч, психологик ярдәм алгач, киләчәккә ышаныч белән карый башлаган. Әмма маңгай күзләре күрмәсә дә, күңел күзләре ачык. Күңелләре күтәренке аларның. Курслар тәмамлангач, бүләккә Брайль системасы буенча эшләнгән Коръән алып кайту үзе бер шатлык. Менә монда инде шәкертләребез, альхамдулилла, Иренеләрне инди фәннәргә иң беренче алар белән психологлар шөгыльләнә. Аңлату бара. Әле тормыш аның белән генә тукталмый, шикләнми, тырышырга кирәк, үзеңне үзең гел яңартып, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд галәйһиссәлату вәссәлам әйткәнчә, бишектән алып ләхәткә кадәр гыйлем алырга икәнлекне өйрәтү бара. Шуннан соң инде әйләнә тирәне табу, ул элементар реабилитация үткәрелә. Бір-ике ел элек ишеттем дә инде, бик киләсе килде, шул уйлап йөрдем инде үземчә шунда, дидем, килеп укып карарга инде шул. Бик ошыймын да, мин бик күп дуслар таптым инде, менә үзебезнең яклардан, Башкириядан алып килдем күп кешеләрне дә. Әлеге үзәк күрмәүчеләрне һәм начар күрүчеләрне тернәкләндерү өчен махсус төзелгән. Монда читтән килүчеләр өчен тулайтырак та курслар узучы өчен дәвалау һәм массаж кабинетлары да, компьютер һәм уку сыйныфлары да, китапхана да, милли типография, хәтта спортзал да бар. Бүгенге көндә ярдәм тернәкләндерү үзәгендә физик тәрбия, спорт эшләре бик яхшы бара. Бигрәк тә менә күрмәүчеләр өчен төрле спорт ярышлары оештырабыз. Уктан ату, шашкы, шахмат, өстәл теннисы күрмәүчеләр өчен, кул көрәше һәм башка ярышлар оештырабыз. Аннан соң төрле бәйрәмнәрдә актив катнашалар. Халкыбызның милли бәйрәме Сабан туй, Нәүрүз бәйрәмендә актив катнашучы күрмәүче кешеләр. Араларында оста спортчылар бар. Ярдәм тернәкләндерү үзәге Айдар Мусина хатынлы да әйтә. Булачак тормыш иптәше Римманың тавышын ул төшендә күрә. Үзәккә килгәч, Римманы кабат ишетеп гаҗәпкә кала. Катяда да предложение ясады. Сен ялгызмы әйе дип әйттем. Миңа кияүгә чыгарга ризамы? Мен әйттем, әйе дип әйттем, мин сразу согласасы әйттем. Менә шулай кавыштыручы, дуслаштыручы, гыйлем бирүче, караңгылыкны яктыртып торучы үзәк ул ярдәм. Курсларга килүчеләр мәчетнең имам хатибы Илдар хәзрәт Баязитовка, фонд һәм үзәк хезмәткәрләренә дуа кыла. 2 дөнья бәхетенә ирешүен теләп кенә тора. Сүз уңаеннан бу көннәрдә Илдар хәзрәт үзенең гомер бәйрәмендә билгеләп уза. Барлык кылган гамәлләрегез үзегезгә меңе белән әйләнеп кайтсын иде.